яктан бар кылучы Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә хәмд сәна мактауларыбыз булса иде. Бөтен галәмгә рәхмәт җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез Мухаммадин Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түребездән чыккан салават шәрифләребез булса иде. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, сәлам алейкум ва рахматуллаху баракатуху. Безнең җыюсыбың сәбәбе шушы изге көннәрдә, изге айларда, миграш кичәләрендә шушы фани дөньяларын ташлап, ахирәткә юл тотучы Илдар Мәлик улын соңгы юлга озатырга җыелдык. Өч бала арасында ул иң өлкән инде. Ул әтидән кала инде икенче кеше дип әйтергә кирәк. Безне йогынты ясауда катнашкан бик ул үзенең һөнәре буенча искиткеч күп эшләде. Аннан тыш, ул безгә үзенең иң яхшы сыйфатларын калдырды дип әйтергә кирәк. Ул яхшы сыйфатлар арасында беренче урында хезмәт ярату. Ул көне-төн эшләде. Ял да итмичә, аннан соң икенче сыйфаты ул искиткеч намуслы иде.